Волонтерлар зур йөк машинасына кирәк яраклар, азык-төлек җыелмасы, юрган матраслар, дарулар, тутырылган тартма һәм капчыкларны төяләр. Бу юлы гуманитар ярдәм Луганск госпиталендә дәваланучы хәрбиләр өчен әзерләнде. Нәкъ менә госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм Закамия помощь госпитален волонтерлар төркеме Зәйнең үзәк стадионында оештырылган. Бирегә Әлмәт, Бөгелмә, Түбәнкама, Чаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк яраклар китерә. Бу госпитальләр өчен җибәрелгән 19-нчы ярдәм. Озату чарасы гадәттәгечә азатлык китерүче һәйкәл янында узды. Зәй халкының бердәм булуын билгеләп үтте район башлыгы. Гуманитар йөкне әзерләүчеләргә, шулай ук аны тияүдә булышучы студентларга рәхмәтен белдерде. 30-й крупной партии гуманитарного груза. Я всегда говорю, Заинск с первых дней активно включился, значит, в поддержку специальной военной операции наших военнослужащих, и это дорого стоит. Также будем продолжать. 20 тонналы зур йөк машинасы кирәкле әйберләр белән тулган иде. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Зәйдән җибәрелгән 30-нчы гуманитар йөк бу. Аны озатырга килгән һәркем хәерле юллар теләп калды. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.